Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Хит парадының бу чыгарылышыннан соң татар эстрадасында дуэтлар бермә-бер арту куркынычы бар. Телләрен вата сындыра татар телендә җырлаучылар барлыкка килү дә ихтималы юк түгел. Руслан Кераметдинов кемне татарча җырлатыр иде? Җыр өчен Рамил Галимҗанов кемгә түләргә әзер? Һәм кайсы башкаручының яратып ретро җырлар тыңлау хакында алдагы минутларда сөйләшербез. Музыкаль каймакның чираттагы чыгарылышы. Минем исемем Айваз Садыров һәм без башлыйбыз. Чын-чынлап кабатланмас образ тудыра алучы җырчылар татар эстрадасында күп түгел. Аларның берсе Айфара. Хит парадның бүген янмас иде йөрәк җырына төшерелгән клип белән ачып җибәрәчәк. Yaratmadım bütten birevne de, yaratmam da indi göresin. Göz aldıma bəxtlərim bulur, tiksin güne barı dilesin. Xəbərlərin yok şu sələmində, anlatırğa mələ isə Utlar salıp gittin yüreğime, nişleven bu irkem nişleven. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem digen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel duyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalgızı eğer bulalsa. Bulak ittin nige süyülerine, Siller bulgaç kaldırır. Sen mini de bilmedisin miken, yaşaysın bitsinde sağınır. Işanası kile güngülerine, kalmağansın deyip ötenge. Kaytalasın eli kaytan deysen, min ömürge esir küterge. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem digen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel duyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalgızı eğer bulalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyem digen sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sönüp yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, süyülerden güngel uyalsa. Yanmaz idi yürek,
Эльмира Сулейманова үзе күп җырчылар өчен үрнәк. Эстрадада тәүге адам ясаучы җырчылар аның грациоз булуына, җырлау осталыгына сокланалар. Бу турыда тулырак без алдагы минутларда сөйләшербез. Эльмира үзе кемгә соклана икән? Әлегә шул сорауга ачыклык кертик. Кумирларың бармы дип сорагач, Эльмира Сулейманова ике дә уйламыйча көр тавыш белән Хәния Фәрхи дип җавап кайтарды. Хәниянең җырларын тыңлап үскән Эльмира аңа ашарга теләвен бер дә яшерми. Киресенчә, тәүге адамнарын ясаучы башкаручыларга да аннан үрнәк алу комачау итмәс дип саный. Хәния Фәрхинең үз-үзен тотышы, җырлау манерасы һәммәсе дә ошый Эльмирага. Әле дә яраткан җырчысының аудиокассеталарын саклаучы җырчы бүген 14нче позициядә. Biğavırdır, bileb alsa sağışlar. Ayrılmasın parlı yarlar, kavuşsunlar yalgızlar. Kişi ömrü uzun tügül, bik tiz öte ömürler. Xuday yüzü nasip etsin, parlı yaşav, parlı ömürler. Kişi ömrü uzun tügül, bik tiz öte ömürler. Xuday yüzü nasip etsin, parlı yaşav, parlı ömürler. Yalğızlarının halin bilip, ılılarının kadrin bilip, parlap parlap yaşı gelir, şatlanışıp suyunip. Kişi ömrü uzun tügül, bik tiz öte ömürler. Xuday yüzü nasip etsin, parlı yaşav, parlı ömürler. Yalğışlarga yolup uymasan, zor yollardan ötsen paralap, soңгы сулышкача кадәр мәхәббәтне була сакла. Кеше гомере узын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Худай үзе насип итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Кеше гомере uzun tügül, bik tiz öte ömürler. Xuday yüzü nasip etsin, parlı yaşav, parlı ömürler. Xuday yüzü nasip etsin, parlı yaşav, parlı ömürler. Parlı yaşav, parlı ömürler. Бәхетле 13нче позицияда тик син генә җыры белән яшь башкаручы Рамил Закиров. Җырчы үзен чын патриот дип саный. Туган телендә җырлый, татар эстрадасына зур хөрмәт белән карый. Салават белән музыкаль тандем ясау күптәнге хыялы икән. Ә менә иҗатка җаны тәне белән бирелгән, тамашачыга үзенчәлекле карашы һәм гомумән легендар композициялар өчен Рамил Закиров беренче урынга поп сәхнә патшасы Майкл Джексонны куя.
Аның иҗатын ярата, соклана һәм үзендә дә кабатланмас фишка булдырырга тели. Рамил Закиров фишка өстендә уйлый торсын, ә без клибын карыйк. Haksızlık bilen kilişmem, ağırlıkka girişmem. Sina bulgan his turunda başkalarga sirişişmem. Anlaysın miken sen şuna hislerim şen ikenin. Sorgı bittem, küttem ışraşular jitkenin. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şıl sözümne kot eydem yoksun anşaklarımda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şıl sözümne kot eydem yoksun anşaklarımda. Sileriydim sırlarımni köngildägi bulganın. Bilsen ide yüregimning indi hiske tulganın. Sen diye bata tonlarım, sen dip kile yazlarım. Bilsen ide şul sözlerde köpme seyunaz barın. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şul sözümne kot eydem yoksun anşaklarımda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şul sözümne kot eydem yoksun anşaklarımda. 12-нче урында безне кул булгый Мөнир Рахмаев каршы ала. 5-6 ел элек сәхнәдә аягыра сикереп, биеп җырлаучылар арасында бер Мөнир генә иде кебек. Ә бүген күпчелек җырчылар дәртләнә төрле хәрәкәтләр ясап, парлы биюләр башкара. Мөнир озак уйлап тормаган, үзеннән үрнәк алып, сыгылмалыкны арттырып, биюләр өйрәнүчеләргә, хәтта җырда багышлаган. Биючегә 12-нче урын. Bas, katı bas, ayakların dolmasın. Bas, nıgırak bas, bir köngülün duymasın. Uzdu yaşlık mizgelim deyip bu günlerge kalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlık bulmasın. Uzdu yaşlık mizgelim deyip bu günlerge kalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlık bulmasın. Bas, akın bas, kanatların jilpensin. Bas, başıma bas, yüreklerini jilketsin. Sağışlarını taratırlık, dertli keyler sivilsin. Mıngsızlarga mыңlar berip, şuşu küye beyitsin. Sağışlarını taratırlık, dertli keyler sivilsin. Mıngsızlarga mыңlar berip, şuşu küye beyitsin. Nere belgelsin, bas, ışı bas, tuzanları berkelsin. Karmışının parmakları düğmelerden yıgırsın. Biyemişe oturganlar tüze almay bilsin. Karmışının parmakları düğmelerden yıgırsın. Biyemişe oturganlar tüze almay bilsin. Алимә Сафина. Әлеге исемне ишеткәч, күпләр псевдоним дип уйлап куйганнардыр. Юк, җырчы кызның бу үз исеме. Тугач та аңа, дөресен әйткәндә, Алинә дип исем кушкан булганнар. Тик күпмедер вакыт узганнан соң, кыз һәр даим авырый башлаган. Исеме җисеменә туры килмәгәнлеген төшенгәннәр. Озак уйлап тормыйча, мулла чакыртып, Алинәне Алимәгә алыштырып та куйганнар. Барып паспортка гына кул җитмәгән. Бу пробелны Алимә Сафина шушы көннәрдә тутырга уйлап тора. Без исә аннан паспорт сорап тормыйбыз. Үз эшен җырлавын белсен. Gözlerinden kara bülüm, nidir eytesin kile. Tutma eşini de sırgını, onlar mı iplep güne. Gözlerinden kara bülüm, nidir eytesin kile. Tutma eşini de sırgını, onlar mı iplep güne.
Sirli qarışların bilen üzülüp sin qarama Siyem deyip sürüngünü şiş Yüreğimni qadama Sirli qarışların bilen üzülüp sin qarama Siyem deyip sürüngünü şiş Yüreğimni qadama Sile sürüngünü sile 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 yaşırma Şuşağına da şiңiri bula Sigenin dibde şerge Рамил Галимжанов кумир дип 3 шәхесне Илһам Шакиров, Рафаэль Ильясов һәм Салават Наатый. Аеруча да санап үткән җырчыларның соңгысы Салаватка мөкибән китә икән Рамил. Балачак елларында әлеге җырчының чыгышларын карап, күнекмәләр алган, репертуарындагы күп кенә җырларны яттан белгән Рамил. Салават белән дуэт җырлау хыялы еллар узгач та кимемәгән, артагына барган. Рамил Салават белән бергә җыр башкарырга тели. Хәтта финанс чыгымнарын да үз өстенә алырга риза ул. Үзе дә көчле тавыш иясе булган Рамилгә хыялларың тормышка ашсын дип, урынчы урынны биреп торыйк бүген. Ек дусларым, дөнья бит ул табышыма. Яшәргә тырышабыз, табышматтан калышыма. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Нинди матур дөньябыз ла, нинди якты көнебез. Тоеп бәхет мизгелләрен, җырлап тора күңелебез. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шадлык, куаныштан, тормыш гөрләп турсынга. Яр җырчы Эльмира Хамидуллина ретро җырлар тыңлый икән. Шуңа да кумирлар исемлеге традицион дияргә була. Зөһрә Сахабиева, Илһам Шакиров, Әлфия Арзалова. Ә менә бүгенге эстрадага әйләнеп кайтсак, җырчы үзенең адашы Эльмира Сөләйманованы аерып әйтә. Җырчының үз-үзен тотышы, дәрәҗәсен генә белеп сөйләшүе, сәхнәдә тыйнак чыгыш ясавы күзенә ташлана ди. Эльмира шулай ук Зәйнәп Фәрхетдинова, Гүзәл Әхмәтова, Гүзәл Уразова иҗаты белән дә кызыксына. Дуэтны исә яшь булса да исемен танытып өлгергән Азат Абитов белән башкарырга тели. Инде Эльмира Хамидуллина турында сөйли башлаганбыз икән, аның Рәвешләр юмор театры белән гастрольләргә йөрүен дә күләгә астында калдырырга ярамый. Эльмира күп кенә танылган җырчыларга, шул исәптән чит ил эстрадасы вәкилләренә дә пародия ясый икән. Ömür bitul bir birilgen Ülgürüp balu girek Mengü yeşerge kilgen kuk Aşkına bizni yürek Dikilişmi kungeli geyler Mengü yeşisi gile Turmuş muğluk baylıklarını Bir sünle şirin
Нәкътә бер ай элек туган көнен билгеләп үткән Мурат Гайсин бүген 8нче позицияга урнашты. Бигез дуслар, әйдә, бу җыр исемен көннең девизы итеп алырга тәкъдим итәм. Диван креслолардан турып, экраннарга якынрак килеп, хәрәкәтләнеп алыйк әле. Музыкаль каймакта чираттагы музыкаль пауза. Мурат Гайсин. Бигез дуслар, әйдә, вакыт узмасын зая. Бигез дуслар, әйдә, вакыт узмасын зая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Би яшәгәндә гомеркәйләр озая. Барлык туган тумаша. Бик әйдә, барлык туган тумаша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Чәчкә бүгенге көндә татар эстрадасында үзенә үрнәк иттереп куярлык җырчыны әйтә алмый. Башкаларга бәя бирергә яратмаган җырчы бар игътибарын үз образына, репертуарына юнәлткән. Чәчкә берәр җырчы белән дуэт башкара калса да, популярлыкны арттыру өчен түгел, бары репертуарны төрләндерү максатыннан эшләячәк. Күпчелек башкаручылардан аермалы буларак, Чәчкәнең балачак фанатизмы да җырчылардан түгел, кино белән бәйле икән. Hindistan киноларындагы актерларның төсле костюмнары, уйнау осталыклары, җырлары сокландырган Чәчкәне. Журналлардан актер егет кызларның фотоларын кисеп алып, аерым дәфтәргә ябыштырып шактый гына коллекцияда туплаган җырчы. Дөрләп яна ялыгыз уша, ышкыннары җилегә уша, куркып җиргә төшәргә. Мин дә ушак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Син бит киттең бүген бу тәне белән, йөзләрең бик бәхетле иде, минем соңгы ümitim söndü. Sin mine kötü gel şul inde. Barjılını sina birdim, senin bilen güçlüydüm. Şaşıp yandım, yarattım. Hazır sensiz kaldım mene, gurur başım tübeni ama sındı kanatım. Sen bit gittin bugün bu təni bilen, yüzlerin bik bəxtleydi. Eminim soңғы ümitim söndü. Sen mine ketugel şul inde. Мәхәббәтем дип аталган җыры белән 6нчы урында Рамил Айметдинов. Рамил Европа стилендә җырласа да, яшьтән үк татар мөхитендә үскән. Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова ише бөек җырчыларның композициялары өйләрендә һәрвакыт яңгырап торган.
Şunluktan Рамил исемле Нималай туганнарына Майкл Джексонның иҗатын үз итүе турында әйтергә бераз кыенсынган. Рамилнең Майкл Джексон белән кызыксынуы 8 яшьтә башланып, әле дә дәвам итә. Бүгенге көнгә Рамил Айметдинов кумиры турында шактый материал туплаган. Бүлмәсендә кумиры турында язылган китаплар, аның дисклары, аудиокассеталары саклана икән. Диярында әле дә портретлары эленеп тора. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Үлеп сине сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Чиратта безне кабаттан егет башкаручы, төгәләрәге егетләр каршы ала. Диджей Разик Айрат Сафинга бу юлы диджей Нияз да килеп кушылган. Бергәләп җыр яздырганнар һәм бу композицияларга бүген 5нче урынны алып килә. Сүз уңаеннан Мәскәү егетләре музыкаль кайма хит парадыннан ял итеп тормыйлар. Бер клипны икенчесе белән алмаштыралар да алга баруларын дәвам итәләр. Бу атнада алар беренче бишлекне ваклый. Әйдә дустым җырына төшерелгән клип белән дәвам итәбез хит парадыбызны. Әйдә дустым алгарымны, җырлык җиргән чишмәне, җырга моңнарга күмелсен, авылыбыз кешеләре. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәт гармунның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәт гармунның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Кайдасыз матур шаһлар, яшел багын буйлары, бер сөлгешен терәшкә, җәйге сабан туйлары. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәт гармунның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәт гармунның тавышын, бергәләшеп бигәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Беренче көннәрдән үк Руслан Кәраметдинов үзен халыкчан җырчы буларак танытты. Руслан яшьтән Салават җыр моңнарында тибрәлеп, атаклы җырчыдан үрнәк алып, аңа охшарга тырышып үскән. Бу гынамы соң, инде танылып эстрадада үз урынын тапкач, Руслан Кәраметдинов Салаватның элекеге баянчысын үзенә группага ала. Без һаман татар эстрадасы дибез. Руслан чит ил җырчылары иҗаты белән дә кызыксына икән ләбаса. Фаворитлары Робби Уильямс һәм Animals төркеме. Мөмкинлек булса, Руслан Кәраметдинов аларны татар телендә җырлатыр иде дә. Тик бер гасырга соңрак туган шул. Худай миңа сине яраштырган, насип итеп үсетиңе. Инде син
Sinesiz yaşayım olmam kebek Olma bürtügüm minem Sağıran da kovadı yanlarına Koydam sina torta kügelem Turmaşımını bize bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Hoşmak gerek sur kızday seni mina Yaratam edip nazlı deşülerin Ellerine tuyula Sağınan da babat yanlarına Koydam sina torta kügelem Turbaşımını bize bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir güle Jırçılarının profesyonal hıyalların barlay birinci üçlük aldına gelip de bastık. Biriге üçüncü pozitsiyaya ornaşkan İlşat Sayfin'nin sahneni bir kim bilen de bölüşesi kelmiyor. Duel jırlarga tilegi gılümen yok. Kumirlarga kelgende köpçülük ira jırçılar sımanın ul üzüne mayak edip elbette salavatını saylagan. Mektep yıllarında İlşat idegi predmetlerini mikrofon tutup salavatının video yazmalarını qarab, jırçının hareketlerini qabatlap üzünçe konsertlar koyatırgan bulgan. Bugün ul bizning ekranlarda muzikal qaymoq tapşırığında Yoqti Yıldızın jırın boşqarab uzar. Şavjeler jitti tağın Yaktı yıldız kukelerde Şol yıldızlar arasından Özlüm seni kişilerde Şol yıldızlar arasından Tapsam seni eğer de Üzüp alır idim lakin Boyum jitmez kişilerde Oş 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 yanıma Bunu bulma Seni minem göz nurum Kökedeki yakıtı yıldızım Oş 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 yanıma Bunu bulma Seni minem göz nurum Kökedeki yakıtı yıldızım Nur sibesin kukelerden üstün Balkıt suyu iləşir Sen bitmin soylağan yıldız Süligayda sürüləşir Şeydik жылы kişini desin Bir köktü balkıysın Sizesin mi hissileriminin Sina digen tatılısın Oş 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 yanıma Bunu bulma Seni minem göz nurum Kökedeki yakıtı yıldızım Gümüş medal bugün Leysen Muhiyeva қолында. Uzun şeşli blondinka bulup estradaga kelip kirген kız, kenetten gene qora kıska şeşli brünetkaga eğlendi de koydu. Obrazların yaş almaştırıga yaratışı Leysen köpçülük yaş başkarışlardan özünün stili bilen biraz gına ayrılıp tura. Belkim sebebi şit il show biznesin her daim күзәтеп baruundadır. Leysen Muhiyeva, Kristina Aguilera, Beyoncé işi Голливуд yıldızları шығышларын yaratıp qarый. Оларның энергетика һәм вокалларына шын күңелдән соклана. Һәм дөнья күләм танылган артистларга нигезләнеп, үзенең төп фишкасын булдыруны максат итеп куя. Зәйнәп Фәрхетдинованың тавышын ишетсә исә, Leysen Muhiyeva радио, телевизор тавышын арттыра икән. Эстраданың йөзек кашы булган җырчының тембрыннан аның кас тәннәре чыга. Ихластан моңлануын сәгатьләр буе тыңлый алам дип белдерде икенче урын иясе Leysen Muhiyeva. Минем тормышымда бара бер генә кеше җитми бит. Күренмәсәң күзләремә минем уйларымнан да кит. Кайда
Үзләре йөзләгән кеше өчен кумир булган җырчыларның кемгәдер ошарга тырышуы кызыклы күренеш. Җырчыларның кумирлары яраткан персонажларын барлый атнаның абсолют лидерына да килеп җиттек. Беренче урында хисле лирик "Чык минем юлларыма" җыры белән бу атнада Айгөл Рәхимова. Без аның юлына каршы төшмибез. Алдагы минутларда үзен карыйбыз экраннарда. Яратырсың дисез төгүрүдә, сөйгәнеңне дисез табарсың. Эх, белергә мәңге сөйдерер яр, ничек итеп икән карарсың. Эх, белергә мәңге сөйдерер яр, ничек итеп икән карарсың. Чык әле, чык минем юлларыма, тутыр бер кара күземә. Синең назлы, ягымлы карашта бәхет нуры күчсен йөземә. Сөйгәнемне эзләп ару белми, карашларга кереп адаштым. Эх, аңларга кайсы гына инде бары миңа дигән карашсың. Яхшы компаниядә вакыт сизелми дә үтә икән. Җырчыларның музыкаль фаворитларын билгеләдек. Сез яраткан җырлар үз урыннарын алды. Димәк, минем максат үтәлгән, сезнең белән саубуллашсам да була. Минем исем Айваз Садыров. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Thank you.